Рәхмәт. Кулларından геләр тама дигәнне ишеткәнең бармы синең Зилә? Әйе, бик уңган, булган кеше сыкранырлык әйберләр ясый торган кешеләр турында шулай әйтәләр. Безнең бүгенге кунагыбыз да нәкъ шундый кеше. Таныш булыгыз, Гөлнар апа. Исәнмесез, Гөлнар апа. Исәнмесез. Исәнмесез. Менә бу матурлыкны ничек ясарга авырмы аны? Мондый чәчәкне ясаулары тырышлыктан һәм теләктән тора инде. Үзенең нечкәлекләре дә, үзенең кечкенә генә серләре дә бар инде аның. Бер чәчәкне ясау өчен иң элек безгә һәрбер яфракчыгын аерым-аерым ясарга кирәк. Аннары яфракларын җыябыз. Соңыннан инде чәчәк берсе белән яфракларны бергә тоташтырып, безнең кулларда шундый матур гөлләр туа. Чәчәкләрне салкын фарфордан эшлисез. Шулай бит. Нинди ул салкын фарфор? Сез аны каян аласыз? Салкын фарфор ул полимер материал инде. Аны инде хәзер 100 ел элек уйлап чыгарганнар. Аргентинада дип чыккан күп язмаларда, әмма инде күп бүтән илләрдә дә бер вакытта барлыкка килгән ул. Аның составы бик гади. Аның нигезендә клейпова белән крахмал тора. Вакытлар узу белән флористлар аңар шушы материал белән куллана башлагач, алар аның составына үзгәртешләр кертәләр, камилләштерәләр. Нидән аңар салкын фарфор дигән исем биргәннәр? Мин сезгә аны хәзер күрсәтәм, һәм сез дә шуннан аны аңлыйсыз инде. Менә салкын фарфор, ул кипкәч тә һавада кибә ул, кипкәч тә нәкъ ак фарфорга ошый. Әмма аны яндырып чыныктырасы юк. Хәзер инде без аны сезнең белән тотып карыйбыз, аңлап карыйбыз, нинди икәнен ул салкын фарфорның. Менә ул шундый пленкада сатыла, ягъни ул һавада катып, үзенең формасын алып, аны инде аннарсын берничә итеп тә булмый. Хәзер без сезнең белән шуның өчен урман чикләүгә ясап карыйбыз. Әйдәгез. Менә без шушы фарфорны алабыз, аңар яшел белән сары кушып, сыек кына яшел ясыйбыз. Яшь урман чикләүгә ул сыек яшел төстә була. Хәзер шушы фарфор кисәге безгә, бөтенебезгә дә, ичебезгә дә җитә чикләү өчен. Хәзер без аны бүләбез ичебезгә. Тып карагыз, изеп карагыз. Безгә эшне дәвам итү өчен инструментлар кирәк була. Һәрбере безгә берәр стек алабыз. Ул тип инструмент инде. Аңада аның төрлесе була, ичебездә 3 төрле. Бөтенесе белән дә шәп була аларның. Һәм бөтене безгә чикләүгә алабыз. Менә шундый җая торган инструментты алабыз. Кайсыгызга нинди җайлы, менә бу ягы белән эшли торган була. Менә бу. Хәзер инде без тере чикләүкнең кырылышын карыйбыз. Чикләүк ул түгәрәк кенә түгел, ул 3 кырдан тора. Шуның өчен беренче иң элек без чикләүк хәтле фарфор алып, кулыбызга калганын ул салкын фарфор ул һавада 24 сәгать эчендә ката, 5 минут эчендә формасын алып, аннарысын инде аны үзгәртергә бик читен була безгә. Калган глинаны менә шушы савытка салабыз. Аны куябыз. Һәм инде башта кулыбызда түгәрәк тирәбез. Түгәрәк ясыйбыз. Чикләүктә күргәнебез кебек 3 як ясыйбыз. Аның бер ягы зуррак, 2 ягы кечерәк. 2дән бүлеп, менә шулай бармаклар белән чиметеп, 2 яктан кабырга ясыйбыз аңар. Булды? Ие, менә дөрес. Хәзер инде 2 яклы булгач, бер ягын тагын чиметтереп алып, 3нче кырын ясыйбыз. Менә 3 кырлы булды. Бик каты чиметмә. Шмак була. Әкрен генә менә булай иттереп кенә. Гөлнур апа, менә карап торуга алар чын чәчәкләргә яшаганнар. Моннарга ничек ирешәсез сез? Рәхмәт. Бу чәчәкләр ясаган осталар өчен иң зур мактау инде. Тере чәчәккә ошаган диюе. Моңар инде моның серләре бар инде үзенең. Иң электән без гөлнең кырылмасын өйрәнергә тиешбез. Менә шуннан карап, алдыгызда тере чәчәк булып, тере җиләк җимеш булса, эшләп була инде буларны. Кызык, ул чәчәкләр озак сакланамы?
Алар бик озак сакланалар. Иң ким дигәндә 10-15 ел яшиләр алар. Әгәр дә аларны кояшка куймасагыз, кояш аларның төсләрен ала. Яки суда озак тотмасагыз, суда эри башлыйлар алар. Алар бик күп еллар сезнең күзләрегезне шатландырып торачаклар. Гөлнар апа, без хәзер нишлибез? Без хәзер шушы чикләвекне сезнең белән эшкәртеп бетерәбез. Без инде сызыкларын сыздык. Ишендагы тимәсен лектереп алдык. Ул инде безнең чын чикләвеккә ошый башлады. Әмма аны тоташтырыр өчен безгә проволока кирәк. Шуның өчен без проволока алып, флористический проволока атала инде ул. 5 сантиметрдагы озынлыкта проволоканы кисәбез. Һәм шушы күзәнәкне ПВА клеена яки латексный клейга батырып, чикләвеккә урнаштырабыз. Хәзер инде моны киптерергә куябыз. Чәчәкләр ясау өчен салкын фарфор, клей һәм тагын нәрсәләр кирәк? Чәчәкләр ясауыгыз белән шөгыльләнәсегез килсә, сезгә мөһим 6 инструмент кирәк була. Аның иң мөһиме шушы стек инде сездә икегездә дә бар ул. Шуннан соң проволока, ул безнең бөтен чәчәкләрнең каркасы булачак. Нечкә читле кайчы, аның белән без кисәбез, формалар кертәбез. Пумалалар берничә төрле. Шушындый мастихин шаган инструмент, аның белән без пленка эчендә җәябез клинаны. Һәм майлы буяулар. Менә кайсы чәчәкне ясау иң авыры һәм ни өчен? Иң авыр да, иң җиңел дә ясый торган чәчәкләр юк инде алар. Минем өчен иң яратып ясаган шушы ак роза гөле. Аны ясар өчен безгә 2-3 көн кирәк. Инде менә мондай розалар, англис розалары ясаганда, менә бу бер чәчәкне ясар өчен 150 яфракчыгы кирәк. Бу ак розага инде безгә 25 яфракчыгы һәм 11 яфрак кирәк. Шуның өчен ул миңа тиз ясала торган гөл кебек тоела. Хәзер безнең киптейне чикләүләр, без аны хәзер җанландырабыз, тагы да тереләтәбез. Аның өчен безгә 4 төрле краска кирәк. Сары, яшел һәм крәннең 2 төслесе и диоксид титаны дигән порошок. Иң элек без сары белән яшелне кушып, сыек яшел ясап, шундый сызыклар сызабыз чикләвеккә. Бөтен ягыннан да. Пумаланың нечкә ягы белән. Шуннан киң пумала алып, тигезләп чыгабыз бу төсне, аерылып тормасын өчен. Соңыннан инде крән төсләрне 2 төслене алып кушып, тагы менә шулай иттереп сызып, бөтен ягыннан сызып чыгабыз. Нәтиҗәдә нинди чикләвекләр булачак бездә? Хәзер мин сезгә күрсәтәм. Менә шундый матур урман чикләвекләре килеп чыгачак безнең. Аларга тагын яфраклар да ясасак, безнең матур брошки, җә ободок, җә берәр нинди украшение да ясап була. Гөлнар апа, килүегез өчен бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Без чикләвекләр ясый торабыз. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә.